Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хәрбиләргә бүләкләр, Балқыш үзәгендә тәрбияләнүчеләр уенчыклар тегәләр, кече һәм урта бизнеска ярдәм. Россиянең федераль җыены Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагогина күчмә утырыш үткәрде. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 21 очрагы Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре тоннель профилактик операциясын оештырды. Бәйрәм алдыннан котлаулар. Юла тантаналары йортында күп балалы әниләрне тәбрикләделәр. Бүген Диңгез пехотасы көне. Россия кораллы көчләренең элита гаскәрләре оешуга 320 ел тулды. Әлеге дата уңайыннан Түбән Камада хәтер митинг узды. Сугышчы интернационалистлар һәйкәле янында дистәләгән кеше җыелды. Шәһәр җитәкчеләре, ветераннар, һәлак булган солдатларның әти-әниләре. Бу хакта алдагы материалда. Башларында кара төстәге берет, өсләрендә хәрби форма, кулларында чәчәк. Алар янә сафта. Бүген Диңгез пехотасы көне. Илебезнең элиталы гаскәрләр оешуга 320 ел. Успехов дальнейшей работы во имя нашей Родины. Спасибо за службу. Служу Отечеству и ветеранскому движению. Рәшид Галиәхмәтов Диңгез пехотасында хезмәт иткән, башта Балтийскта, аннары Германиядә. Бүген хезмәттәшләре белән очрашырга, һәлак булганнарны искә алырга дип, хәрби интернационалистлар һәйкәле янына килә. Митинг дистәләгән кешене берләштерә, шәһәр җитәкчеләре, хәрби комиссар, ветераннар, студентлар. Әйтергә кирәк, Түбән Камада Диңгез пехотасының ветераннар советы эшләп килә. Ул 20 ел элек оешкан. Аның төп максаты яшь буынны әлеге гаскәрләрнең абруе, төп бурычлары һәм каһарманнары белән таныштыру. Альбина Вәлиева, Алмаз Кашаев, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Балқыш үзәгендә тәрбияләнүче балалар хәрбиләргә төрлечә ярдәм итәләр. Исән калу беләзекләре, коридор ясыйлар, маскировка челтәрләре үрәләр. Шулар арасында үзенчәлекле бүләк тә бар. Мультфильм персонажы. Уенчыкның эскизын укытучылар уйлап тапкан. Аларны ярты ел электергә башлаганнар. Теге остаханәсенә оешкан төстә йөриләр. Бер уенчыкка бер атна чамасы китә. Партияләп волонтерларга тапшыралар. Түбән Камада кече һәм урта бизнеска ярдәм тулы күләмдә җайга салынган. Шәһәрдә аккредитация алган 7 мәйданчык булдырылган. Аларда 38 резидент эшчәнлек алып бара. Инвестицияләрнең гомуми күләме якынча 3 миллиард 900 миллион сум. Район башлыгы урынбасары Лина Рахмәтов шундый саннар китерде. Россиянең федераль җыены Дәүләт думасы депутаты мондый нәтиҗәләргә сокланды. Әлфия Кагогина Түбән Кама районының дәүләт ярдәменнән актив файдалануын билгеләп үтте. Мондый очрашулар даими үткәрелә. Күчмә киңәшмә барышында эшче төркем, шулай ук дәүләт ярдәменнән файдаланган предприятиеләрдә булды. Тоннель профилактик операциясы барышында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 21 очрагы ачыкланган. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре вокзальный урамы белән Төзүчеләр проспектындагы юл киселешендә һәм Афанас авылыннан ерак түгел Бөҗрада тикшерү үткәрделәр. Ачыкланган хокук бозулар арасында кайыш эләктермәү, баланы автокреслосыз йөртү, тахограф иминет полисы булмау, номерлар укылмау, караңгы тонировка очраклары. Мондый чараларны дәүләт автоинспекторлары ай саен үткәрә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077.
Ноябрьнең соңгы якшәмбесендә әниләр көне билгеләп үтелә. Бәйрәм алдыннан йола тантаналары йортында күп балалы шәһәрдәшләрне хөрмәтләделәр. Шунысы куандыра, котлаулар кабул итүчеләр исемлегендә махсус хәрби операциядә катнашучы якташыбызның гаиләсе дә бар. Бәйрәмнең кайбер мизгелләрен бергәләп карыйк. Без үзебезнең тормышыбызны алардан башка күз алдына да китерә алмыйбыз. Залда күп балалы гаиләләр җыелган, тәбрикләнүчеләр исемлегендә 50 сакчысы һәм аның тормыш иптәше дә бар. Алар кыз һәм малай үстерәләр. Ә шушы көннәрдә 3нче балалары туган. Шатлыклы вакыйга уңайыннан гаилә башлыгына кыска вакытлы ял бирелгән. ЗАГС идарәсендә тагын 3 гаиләне кытладылар. Алар 5нче тапкыр әти-әни булганнар. Түбән Кама районында кеше хокуклары буенча җәмәгать ярдәмчесе Шулпан Ульданова шәһәрдәшләргә иң җылы теләкләрен җиткерде һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Кытлау сүзләренә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илдар Рамазанов та кушылды. Аның әйтүенчә, ата-ана булу зур хезмәт. Сез бөтен җәмгыять өчен гаилә бердәмлеге үрнәге. Кичә җыр биюләр белән үрелеп барды. Бу әниләр көне алдыннан зур бүләк булды. Альбина Валиева, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Әниләр көненә игълан ителгән конкурс дәвам итә. Катнашу өчен Новости Нижнекамск НТР 24 телеграм каналына язылыгыз. Макска кушылырга һәм бәйге постына комментарий калдырырга кирәк. Язмада әниегезгә ни өчен рәхмәтле икәнегезне язу сорала. Җаваплар 28 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Үзегезнең якын кешегезне шатландыру мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Төп бүләк чәчәк бәйләме. Бәйге Лавка волшебства кибете белән берлектә оештырыла. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.